Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Her bir devlet içinde, her bir cemiyet içinde, hem her vakitte da en çetrikli mesele bulup milli meseledir. Niçin degende, bilgenibizce yer yüzünde bik köp milletler hem halklar var. Elek alarının isimleri millet, halk dip bulmagan, bulgan kabileler dip. Yani millet degen söz bulmagan, bulgan kabileler. Менә шушы кабиләләр ниндидер сәбәпләр аркасында бергә оешып, бер төркемгә килеп, аннан соң инде милләткә әйләнгәннәр. Һәрбер милләт тә үзен ярата, үзенең тарихын, ата-бабасын, телен, гырыф-гадәтен һәм динен ярата. Һәм шуңа күрә дә һәрбер милләт тә үзенә ниндидер бер аерым караш, я булмаса ихтирам таләп итә. Җир йөзендә дәүләтләрнең төзелеше дә менә шушы милли мәсьәләгә нигезләнгән. Әгәр дә мәсәлән карап карасак, дәүләтләрнең исемнәрен, күбесе аларның милләт исемнәре белән атала. Мәсәлән, Германия, герман халыклары, Франция, франк халыклары, Россия, урыс халкы һәм башкасы. Ләкин бер караганда бу бик әйбәт. Икенче яктан караганда менә шушы милли мәсьәлә проблема тудырырга мөмкин. Кайчан, әгәр дә бер милләт үзен башка милләттән өстен куя башласа, я булмаса инде бер милләт икенче милләтне кимсетә башласа. Бу очракта синең милли рухың, милли үзаңың уянып, син үзеңнең телеңне, халкыңны, гырыф-гадәтеңне якларга тырышасың. Менә шушы милли үзаңга, милли халәткә динебез ничек карый икән? Күп гасырлар, бәлки инде күп еллар ислам динендә милләтләр юк дип әйтеп килделәр. Бу сүзнең мәгънәсе милләтләрне танымыйбыз дигән сүз түгел. Ә инде Аллаһы Тәгалә каршында кем нинди генә телдә сөйләшсә дә, ул Алланы танырга, аңа ышанырга, инанырга, Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үтәргә һәм Аллаһы Тәгалә каршында үзенең дәрәҗәсен изге гамәлләре белән күтәрергә тиеш. Менә шуны аңлата. Ләкин милләтне юк дип сызып ташлап бөтен халыкларны бер милләткә китерү бу абсурд әйбер. Советлар чорында моны эшләргә тырыштылар. Совет кешесен ясарга тырыштылар. Әмма барып чыкмады, ул дәүләт таркалды. Шуңа күрә дә һәрбер милләткә дә үзенең тарихын, үзенең телен, үзенең гырыф-гадәтен саклаган очракта гына ниндидер киләчәккә карап яшәргә мөмкинчелек туа. Әйтик, мәсәлән, безнең ислам тарихында бик күп зур милләтләр булды. Хәтта безнең ислам динендә, ислам дине гомумән 3 милләткә нигезләнде. Бу инде шушы 20нче гасырның башына кадәр шулай килде ул. Беренчесе аның гарәпләре иде, икенчесе фарсы халкы һәм өченчесе төрки халык. Шунысы кызык. Фарсы халкы ислам диненә иртә килде. Төрки халык кебек. Алар инде шушы 1нче 100 елны ук ислам дине тарала башлагач, ислам диненә кирип, мөселман булдылар, ислам дине тормышы белән яши башладылар. Аларны надан дип, гыйлемсез дип, динне белми дип әйтеп булмый берничек тә. Ләкин шушы көнгә кадәр алар үзләренең телләрен югалтмадылар. Без ислам диненә кирдек, әйдәгез хәзер бөтенебездә гарәпчә сөйләшик, гарәпкә әйләник димәделәр. Шул хәл төрки халыклар белән булды. Госманлы империясы 500 елга якын ислам дәүләте булып, мөселманнар тормышы белән идарә итте. Әмма төрки халык үзенең телен, үзенең гырыф-гадәтен, милли киемнәрен саклап калды. Әйдәгез без гарәпкә әйләнәбез димәделәр. Аларны дини яктан надан дип әйтеп була идеме? Юк. Һәм Аллаһы Тәгалә дә кешеләргә, халыкларга үзләренең телләрен, милләтләрен онытырга кушмый. Коръәни Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва җагалнакум шугуба ва кабаиля литагарафу. Без сезне халыклар һәм кабиләләр итеп яраттык. Үзара аралашсын һәм танышсын өчен. Бу аяттан күренгәнчә, Аллаһы Тәгалә безне төрле милләт итеп яратуы бу фитри халат. Ягъни
кеше бер милләт булып, аннан соң ниндидер фетнәләр аркасында таралып, таркалып бетте дә, хәзер Аллаһы Тәгалә шушы халыкларны бер итәргә тырыша дигән сүз юк монда. Аллаһы Тәгалә үзе әйтә, без сезне ясадык төрле халык дип. Ягъни бу Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире. Икенчедән, монда сүз бара аралашу турында. Һәрбер халык та башка халык белән аралашып, бер-берсеннән яхшы әйберләрне өйрәнеп, һәм гомумән җәмгыять яхшы якка гына үссен дигән сүз алып барыла. Бер-берегездән истин булмагыз диелә монда. Бу аятның дәвамында әйтә, инна акрамакум индаллаһи атқакум диелә. Сезнең иң хәерлегез Аллаһ Тәгалә каршында ул тәкъварак булганыгыз ди. Менә бу аятларны бергә тоташтырсак, без шундый нәтиҗәгә киләбез. Синең милли үзаңың, синең телең, синең бай, чал милли тарихың Аллаһы Тәгалә каршында сиңа үсәргә ярдәм итәргә тиеш. Башка халыклар белән аралашып син үзеңнең милләтеңне, үзеңнең телеңне байытасың, һәм шуның белән Аллаһ Тәгалә каршында күтәреләсең. Әгәр дә без үзебезнең тарихыбыздан, шулай ук үзебезнең гореф-гадәтләребездән аерылсак, әгәр дә инде без башка телдә сөйләшеп, ул телнең ахаңын, моңын үзебезгә сеңдереп, шуның аркылы гореф-гадәтләрен дә үзебезгә кертсәк, без бәлки менә шушы ата-бабаларыбызга хыянәт иткән булып чыгарбыз. Мин монда авыз тудырып әйтәсем килми, бу кешеләр тәмугка керә дип. Юк. Әгәр дә ул мөселман икән, намазларын укый икән, динебезне тота икән, әлбәттә ул җәннәткә керә. Ләкин монда син шушы үзеңнең динеңне, үзеңнең шушы тормышыңны камил рәвештә, бөтен нигезләнеп ата-бабаларыңның гореф-гадәтенә алып бара аласың. Әгәр дә син үз телеңне белсәң, үз гореф-гадәтләрең белән яшәсәң. Һәм ахыр чиктә син әлбәттә горурлыгың булырга тиеш. Мәсәлән, әгәр дә татар халкы башка халыктан ким түгел икән, нишләп соң ул халыкның гореф-гадәте белән яшәмәскә, башкалыгы белән яшәргә? Ким генә түгел, бәлки безнең шулай ук дөнья күләм милләтләргә яки тарихка алып килерлек бик күркәм, бик матур якларыбыз бар. Татар халкының тарихы һәм аның шушы яшәеше әле ахырга кадәр өйрәнелеп бетмәгән. Моңа сәбәпле бәлки татарлар үзләредәдер. Менә шуңа күрә дә әлбәттә динебез башка телдә сөйләшүгә каршы түгел. Башка телдә сөйләшсәң, синең аңың үсә генә. Синең дөньяны күз аллавың арта гына. Әмма үз телеңне белмәсәң, башка телләрне өйрәнергә һәм алар арасында бәйләнеш табырга күпкә авыррак булачак. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.